Исәнмесез, хөрмәтле җыр-моң сөюче дусларыбыз! Илеш телевидениесендә янә изге теләкләрегезне яңгыратып куандыручы чын күңелдән котлаулар тапшыруы. Бүгенге музыкаль бүләгебез матур гомер бәйрәмен билгеләүче Раушания Тимерфаяз кызы Низамова өчен яңгырый. Хөрмәтле телевидение хезмәткәрләре! Сезнең мактаулы да, авыр да эшегездә зур уңышлар теләп, хат яза Низамовлар гаиләсе, дип башлана редакциябезгә килгән котлау хатыбыз. Бүген безнең өчен җир йөзендәге бик кадерле булган кешебез, кызыбыз, апабыз, сеңлебез, кодачабыз Раушания Тимерфаяз кызы Низамова ямьле кышлар алып килгән матур гомер бәйрәмен билгели. Без аны бергәләп җыелып туган көне белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз һәм йөрәк түребездәге иң саф хисләребезне юллыйбыз. Сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме, алдагы гомер елларыңда тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә, шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә кадерле кешеләреңнең, кардәш-туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, хәерле, тыныч көннәрдә гомер ит. Без гаиләдә өч кыз үстек. Әти-әниебез безне җил-яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстерделәр. Тормышта кирәк булган һөнәрләр алырга ярдәм иттеләр. Без һәрчак бердәм булып, бер-беребезгә ярдәмләшеп, терәк-таяныч булып үстек. Беребезгә шатлык килсә, барыбыз бергәләп шатландык. Беребезгә авыр булса, бергәләп җиңеп чыга торган идек. Еллар үтсә дә, сулар акса да, без әле дә шулай аралашып, ярдәмләшеп, дус, тату булып яшибез. Кадерле туганыбыз Югары Яркәйнең беренче урта мәктәбен уңышлы тәмамлагач, 20 елдан артык хезмәт юлын Югары Яркәйдәге метеостанциясендә техник-агрометеоролог булып эшли. Эшен яратып, җиренә җиткереп башкара. Яхшы, намуслы хезмәте өчен Хезмәт ветераны дигән мактаулы исемгә дә лаек булды. Кадерлебез, киләчәктә дә барыр юлларың якты, эшләрең уң, кылган гамәлләрең изге булсын. Бер кайгысыз, ныклы тазалык белән, күтәренке күңелләр белән тормыш юлларың тик тигез, бәхет-шатлык тулы юллардан гына дәвам итсен. Туган көнең котлы булсын! Котлы булсын юбилеең! Бәхетләрең килсен күренеп, Куанычлар гына юлдаш булсын, Яшә, шатлыкларга төренеп. Гомерләрең булсын куанычлы, Бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә Син бик газиз һәм бик кадерле. Котлап сине туган көнең белән, Ниләр теләсәк тә аз сыман. Гомерең озын булсын шатлык белән, Гөрләп яшә матур җәй сыман. Ихлас теләкләр белән сине яратып, әти-әниең, апаң Эльмира, сеңлең Миләүшә, кияүең Айдар, кече туганнарың Лиана, Вадим һәм кода-кодагыең. Хөрмәтле юбилярыбыз! Без дә сезне ихлас күңелдән матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Һәр яңа көн уңышларга таба, дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын, барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, тормышның бар рәхәтлекләрен татып, сау-сәламәт булып яшәвегезне теләп калабыз һәм музыкаль бүләгебезне тапшырырга ашыгабыз, хөрмәтле Раушания Тимерфаяз кызы. Көтепләрле аласың, шатланыплар каласың, Теләкләрнең бәйләмен, туган көнең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Якты кич күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә, дус туган якыннарың котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. яшьнә әллә. Җырлап биеп күңел ачык, күңелнең шундый мәле. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Торт! Көтепләрле аласың, шатланыплар аласың. Теләкләрнең бәйләмен, туган көннең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр.